Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлісе Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыуыбызда йылан сөзіне тоқталып бетербіз. Йылан ғымым түркі сөз. Ол мифологияда һәм фольклорда еш ішіретірған зат. Аңа қараш ғадәттә тискәрі. Шулай да қой шағында ол су хужасы етіп сүретләнә. Шәріқті шулай ук бізде де яраланған йылан үзін рәнжіткен кішіні ізләп таба һәм үш ала деп ышанганнар. Халықта йылан сөзі белән бәйле мәкәлләр шактый. Бір нишәсенә біз де тоқталып үтек. Йыланның ағуы тішінде, йолашының тілінде. Йылан белән дус булсаң, ағуланырсың. Йыланға шуышырға, бүркітке шарға язған. Бір кішіні йылан шақса, ол енді үзінің шабата кендіресінен де қурқа башлай. Мұнысы да халық сөзі. Рауль Фәйзуллинның бір шиғырында мындай юллар бар. Билгілі бір биекліктен, хәл иткіш бір сыңғы шекте. Мәтәлі қыш, ауа ағаш, йығыла бәнді. Йылан йығыла алмай, үлгәндә дә. Йылан аяғын көрген кіші бәхетлі була деген храфат та бар. Күпні көрген тәжрибәлі кіші турында йылан аяғын кискәндиләр. Йылан мәгізі деп, дөньяда булмаған нәрсәгә карата әйтәләр. Қыршаңғы йылан зәһәр телле кеше. Фарсы телендә йылан мар сүзі белән белдерелә. Бұрынғы ғараб тілінде шайтан сөзінің йылан мәгънәсе дә булган. Бұрынғы төрки календарьда йылан атнасы, йылан йылы, йылан сәгате деген атамалар билгеле. Төрки халыкларда айрым алганда Болгар татарда йыланга табыну бұрын-бұрынғыдан килә. Ибн Фазлан бұрынғы төркиләрдә йылан культы таралган булуын әйтә. Һәм болгарларда йылан озын гомер символы дип яза. Шайтан кала дигән риваяттә дә йылан болгарларның ярдәмчесе һәм киңәшчесе итеп сүрәтләнә. Гомумән алганда татар мифологиясендә йыланнарны ике төргә, ак һәм кара йыланнарга бүлеп караганнар. Кара йылан һәр вакыт кешегә каршы, ак йылан һәр вакыт аңа булыша дип саналган. Бұрынғылар йыланны җирнең хуҗасы дип уйлаганнар. Аны үтерү, рәнҗетү яки куып җибәрү җирне хуҗасыз калдыруга тиң булган. Шәрекътә бұрынғы хәзинәләрне йыланнар саклый дип ышанганнар. Ак һәм сары йыланнарга караш айруча уңай булган. Алар кешеләргә бүләк бирәләр һәм ярдәм итеп торалар имеш. Татар мифлары китабының төзүчесе Галимҗан Гыйльманов ярлы егет белән патша кызы, аучы белән асрау кыз, ак йылан һәм башка халык әкиятләрендә нәкъ менә шундый изге йылан күз алдына килеп баса дип яза. Татар халык әкиятләрендә йылан образы күп очракта Иран мифологиясеннән кергән аждаһа образы белән кушылган. Шуңа күрә кайбер әкиятләрдә бу персонаж аждаһа йылан дигән кушма исем белән дә йөртелә. Камыр батыр, патша малае, аның апасы Юлбарыс һәм башкалар әкиятләрендә сүз аждаһа йылан турында бара. Төштә йылан күрү гадәттә дошманнарны, ялган дусларны хыянәтне белдерә. Төш юрау китабында була язылган. Әгәр кеше төшендә йылан күрсә, бу яман билге булып тора. Садака бирергә кирәк. Әгәр йылан ак төстә булып, ул сиңа карата дошманлык күрсәтми икән, төшне уңай мәгънәдә тәгъбир кылу тиеш икән. Шәһәребездә Йылан тау, ягъни Йылан тауы дип исемләнгән тау да бар. Ул Киров районында Казансу елгасының иске юлының сул ягында Иделдән 2 чакрым ераклыкта урнашкан. Калкулыкның биеклеге Казансу өстеннән 30 метрга җитә. Йылан тау сүзе рус теленә йылан рәвешендә кергән, ягъни тау сүзеннән т авазы гына сакланган. Владимир Дальның сүзлегендә ул зилан рәвешендә теркәлгән һәм аңа ак йылан, ханнарның химаячесе, Казанның гербына да күчкән дигән аңлатма бирелгән. Казанга нисбәтле татар риваятләрендәге йыланны да русча чыганакларда йылан яки зилан рәвешендә язалар. Шушының белән тапшыуыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.